Күбәләк шул кадәр матур, оча торган чәчәк кебек. Тик ул туганда ук канатлы һәм матур булып тумый. Мондый булу өчен аңа бик зур үзгәрешләр кичерергә кирәк. Иң элек күбәләк әнисе салып калдырган күкәй рәвешендә була. Башка бөҗәкләр һәм кошлар аны ашамасын өчен, әни күбәләк күкәйләрне туфракка яисә яфрак астына яшерә. Бераздан күкәй эченнән нәни корт чыга. Иң элек ул күкәй тышчасын ашап бетерә, ә аннары үлән һәм агач яфраклары белән туклана башлый. Күп итеп ашагач, корт зур булып үсә. Элекке тиресе кечерәеп калганга, корт аны берничә тапкыр алыштыра. Гадәттә бу 4-5 тапкыр була, ә менә кайбер кортлар тиреләрен хәтта 40 тапкыр алыштырырга сәләтле. Зур булып үскәч, корт үзенә уңайлы һәм тыныч урын таба. Ул авызыннан ефәк җеп чыгара да, аның ярдәмендә үзен агач ботагына беркетә. Ә аннары йокыга талгандай хәрәкәтсез кала. Бу вакытта кортның тиресе каты тышча белән каплана. Без аны кузы дип атыйбыз. Кузы эчендәге корт үсүен һәм үзгәрүен дәвам итә. Күбәләкнең төренә бәйле рәвештә курчак халәтендә ул 2 атнадан берничә айга кадәр тора. Ә аннары матур күбәләккә әверелеп кузыдан чыга. Канатлары кипкәч, ул оча башлый һәм үзенә ризык эзләргә керешә. Хәзер инде ул яфрак, үлән белән тукланмый, ә чәчәкләрдән рәхәтләнеп тәмле нектар эчә. Дөньяда төрле төстәге, төрле формадагы күбәләкләр бар. Галимнәр фикеренчә, аларның 165 мең төре билгеле. Дөньядагы иң зур күбәләк Агриппина. Аның канатлары җәелгән хәлдә 30 сантиметрга җитә. Ә иң кечкенәсе Ацетозия. Ул канатларын күпме генә җәйсә дә, нибары 2 миллиметр булып кала. Күбәләк үзенчәлекле бөҗәк. Ул бары 3 төсне: кызыл, яшел, сары төсләрне күрергә сәләтле. Без, кешеләр, тәмне телебез ярдәмендә тоябыз. Ә менә күбәләкнең тәм тою рецепторлары тәпиләрендә икән. Син беләсеңме? Күбәләкләр матур гына түгел, бик файдалы да. Алар сиркәне бер чәчәктән икенче чәчәккә күчерәләр. Бу эштә алар бал кортларыннан гына калышалар. Ә кайберләре зарарлы бөҗәкләрне дә юк итәләр. Күбәләк оча торган матур бөҗәк халәтендә нибары 4 көн яши. Шуңа күрә күбәләкләрне тотма, аларның матурлыгына карап сыклан гына.